Hayırlı günler, әниләр. Менә мин сезгә помидор утыртканны күрсәтәсем, күбегез түгел, кайберләрегез авылда да яши бит инде. Менә мин быел шулай итеп помидор утырттым инде. Мусорный пакет эченә. Менә бу 28 февральдә утырткан помидорлар. Күрәсез? Бик әйбәт ошый миңа, урынны әз ала. Менә сезгә күрсәтәсем, ничек утыртам мин, аны менә монда язуын язып куелган инде, 100 пудов дигән. Менә бурычлар чыгып килә. Шушылай чыккач ачасы өстен. Менә алдым мусорный пакет инде инде. Теге бер рулонын инде җәйдем туалетный бумага. Шундай пипетка белән менә бу савыттан су алам дагын. Менә шулай югышлап чыгам бит инде. Югышлап чыгам дагы, менә шул банкаларда минем менә монда орлыклар, мин аларны специальный фитоспирин дигән растворга салдым, чирләр чыкмасынга. Һәм орлыкларны менә шулай итеп җәеп чыктым инде. Менә бу суда минем менә монда әйбер куя куйдым инде пакетны. Менә ипин дигән әйбер. Шушында салдым мин аны. Һәм менә шушыны хәзер кертеңдә менә булай төрәбез. Менә бер авырлыгы да юк. Бик җайлы. Төрәбез дигән. Урынны күп алмый. Быел менә шушындай әйбер өйрәттеләр әле WhatsApp'тагы бакчачылар группасында. Менә монда язу бар. Бабье лето дигән. Электрик куябыз тагын. Так, савытын каядыр куйганым инде, әйме. Менә, например, шушындай савытка тыгасыз дагын. Инде әйме, шуның төбенә пиштик кенә су салабыз. Менә монда су салабыз инде әз генә. Шушы ипинне суны салам менә әйме. Саласыз да әз генә. Моны тыгасыз, мин моны яңа нигә тыгачакмын инде? Яңа партияга. Тыгасыз дагын пакет кигертәсез дагын коплап җылы урынга куясыз. Менә мондыйларны. Менә шулай итеп чыга башлагач, өстен ачып якты урынга куясыз. Алар күчерә башлыйсыз инде. Менә шул сезгә шундый секретлар. Утыртып карагыз.